Энергетик мәдәният сарайы сәхнәсендә Сабантуй гүзәле 2022 бәйгесенең финалы бара. 9 катнашучы арасыннан иң-иңе сайланып, ул кыз Зей гүзәле исеменә лаек булачак. Встречаем участницу под номером 6 Матвеева Вероника. Районыбыз кызлары Сабантуй гүзәле исемен яулау өчен бер-бер артлы сәхнәгә чыгалар. Моңа кадәр милли бәйрәмдә узган чараны быел мәдәният йорты сәхнәсендә оештырырга булдылар. Кызларның чыгышларын карап бәя бирүдә район башлыгы Разиф Кәримов та катнашты. Бәйгедә катнашучы 9 гүзәл кызыбыз 4 номинациядә үзләрен сынарга тиеш иделәр. Беренче бирем гадәттәгечә катнашучыларның визит карточкасы булды. Видеоролик аша кызлар тамашачыны үзләре белән таныштырдылар. Айгөл Миннебаеваның бу бәйгедә беренче тапкыр катнашуы. Моңа карамастан каушап калмады. Сәхнәне үз итә. Район күләмендә уздырылган чараларның алыштыргысыз алып баручысы да ул. Сабантуй гүзәлендә беренче тапкыр чыгыш ясавым инде һәрбер татар кызы җиңүгә лаек дип уйлыйм. Каушау булмады. Сәхнәдә җиңел чыгыш ясадым. Инде результатлары Сабантуй көнне белербез, инде менә һәр берничә төнне йокламыйбыз тагын. Иҗади чыгыш өлешенә дә Айгөл ныклап әзерләнгән Муса Җәлилнең вәхшәт шигырын сөйләгәндә тамашачы тын алмыйча тыңлады. Алар җыйнап аналарны, балаларны кырыга кудылар. Казыттылар чукыр, үзләре читтән көлеп карап тордылар. Аннан соң чукыр кырыена тездиләр дә хәлсез халыкны. Зур борынлы, ямсыз бакыр күзле исерек майор үскә калыкты. Көн яңгырлы иде. Берсе этә-төртә кургаш болытлар иелделәр җиргә. Бу көнне мин мәңге онытмам. Үзем күрдем. Үз күзләрем белән. Бәйге барышында кызлар халкыбызның милли ризыкларын жюрига тәкъдим иттеләр. Чәкчәк, кош теле, пәрәмәч, өчпочмак кебек тәм томнары белән лаеклы горурлана халкым. Жюри әгъзалары аларның бизәлешен дә бәяләде. 7нче номер астында чыгыш ясаучы Аксар кызы Гөлия Абзалова жюрига апшырып, чәкчәк алып килгән. Бу бәйгегә без 2 атналап әзерләндек. Алай авыр булмады. Мине поддержать итәргә гаиләм дәген килде. Әниемнәр, әтиемнәр, аларга бик зур рәхмәт. Бәйгене кызларның милли бизәкләр белән тегелгән костюмнардан чыгуы йомгаклады. Район башлыгы изге теләкләрен җиткереп кызларга чәчәк бәйләмнәре тапшырды. Кызларга бик зур рәхмәт. Барыгызга булган матур Зей халкы вообще менә гомумән алганда булган халык. Хезмәттә дә, ялда да, эштә дә, барлык яктан да. Катнашучы кызлар арасыннан бәйрәм көнендә Сабантуй чибәре ачыкланып, төп приз туристик юллама белән бүләкләнәчәк. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.